Телефон тотып кулларга сайлауны күрсәтергә өйрәтәләр үзәк сайлау комиссиясендә. Бүген бирегә блогерларны чакырдылар. Социаль шелтәрләр аша халыкка таныш йөзләр хәзер яңа һөнәр үзләштерә. Алар быелгы сайлауда күзәтүче булып эшләячәк. Мондый тәҗрибәне бүген Россиянең кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова да хуплады. Готовимся. Бу кадрларны блогер Алина Гыймалтинованың 200 меңнән артык язылучысы күзәтә. Моңа кадәр үз блогында гаилә, сәяхәт турында язган кыз хәзер сайлауда күзәтүче булырга әзерләнә. Әнием дә үз вакытында сайлауларда наблюдатель булып эшләйде, һәм кайтып безгә сөйләйде. Хәзер мин үз балаларыма сөйләячәкмен, ничек выборлар үтә. Елмайыгыз, сезне камерага төшерәләр. Монда телефонлы яшьләр сайлау участогында шактый булачак. Татарстан буенча 100дән артык блогер күзәтүче булырга теләк белдергән. Мин барысында күзәтеп барачакмын, үземә һәм подписчикларга прямой эфирга чыгып, күрсәтеп барачакмын. Татарстанда блогерларны сайлау эшенә беренче мәртәбә җәлеп итәләр. Нинди комиссиялар эшләгәнне, ул күзәтүчеләрне кемнәр куйганын, партиялар, кандидатлар куялар, аларның эшләре нәрсәдә булганын аңлаттык. Новая стратегия Сайлау системасында яңа стратегия бу. Без күзәтүчеләр институтын үстерергә тиеш. Күзәтүчеләр элек билгеле бер участокта гына утырса, булары бер урыннан икенче урынга күчеп йөрергә хокуклы. Шунда күргәннәрен социаль шелтәргә алып баралар. Нам объяснили технически, что и как должен делать наблюдатель. Сейчас я нахожусь в ДК Убрицкого. Блогерлар гына түгел, бүген бирегә Россиянең кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова да килде. Ул участокларның әзерлеге белән таныша. Сүз уңайыннан бүгеннән мобиль сайлаучы системасы буенча гаризалар кабул итү тәмамлана. Иртәгәдән комиссиядәгеләр тавыш бирүчеләрнең тәгаен исемлеген төзи башлый. Мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен сайлау участоклары менә шундый пандуслар белән җиһазландырылган. Ә күрү сәләтеннән мәхрүмнәр өчен бөтен мәгълүмат Брайль әлифбасында язылган. Начар күргән кешеләргә лупада бирәләр. Нәрсә күрәм, шуны сөйлим. Блогерлар монда булганнарны минуты секунды белән Инстаграмга әлде. Телефонның зарядкасы һәм түземлек кенә җитсен. Мин аны ярамый дип уйлыйдым. Аны төшергә ярый икән, теге чотка түгел менә өстән генә. Мондый күзәтүчеләр булганда бер генә хилафлык та игътибардан читтә калмаячак, ди Татьяна Москалькова. Нам не нужны искусственные цифры. Россия үзәк сайлау комиссиясе белән төзелгән килешү нигезендә сайлау барышында кайнар линия эшли. Сорауларны, дәгъваларны шунда юлларга мөмкин. В Республике Татарстан. Татарстанның сайлауларга әзерлеген үз күзләрем белән күрдем. Халык белән дә аралаштым. Аларның кәефләрен белештем. Әлегә мине хафага салырлык сораулар тумады. Тавыш бирү ачык һәм гадел узарга тиеш. Иртәгә исә халыктан алынган сорауларга Андрей Кондратьев онлайн эфир барышында җавап бирәчәк. Рамзила Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.